Мәктәптә туган телне сайлау хәзер әтиәниләр иркендә. Алар гариза яза. Удмуртия мәктәпләрендә удмурт, татар, мари телләре өйрәнелә. Татар теленә килгәндә ул сирәк мәктәпләрдә. Мәҗбүри булмау аларда да укучылар санын киметте. Бу уку елында хәлләр ничек тора? Җирле хәбәрчеләребез Ижауның Рауил Гобаев исемендәге мәктәбендә булды. Белем йортында татар телен сакларга омтылулары сөендерде, әмма проблемалар кала бирә. Укулар башланды. Кыңгырау мәктәпләрдә дәресләргә чакырып көненә әллә ничә тапкыр чыңлый. Ижауның Рауил Гобаев исемендәге 10-нчы санлы мәктәбендә быел 651 малай кыз белем ала. Шуларның 117се 1-нче класслар. Расписаниедан татар телен эзлибез. Бар. Без мәктәптә татар телен сакларга тырышабыз, татар телен укытабыз. Атнага 3 сәгать татар теле керә. Балалар кызыксыналар, укырга тырышалар. Татар телен укыйлар, татар балалары гына түгел, Азербайҗан, таджик балалары да, сойла балалар татар телен. Безгә кирәк түгел дигән кеше юк. Узакилар укыган Фәрид апа юк хәзер әйме. Шулай да менә укытучы да тапкансыз тырышкан. 6-нчы гимназиядан безгә килеп укыта. Укытучы барыбер диге балаларны ташлаттырасы килмәй инде татар телен, шуңа эшләйбез. 20 елдан артык татар телен укыткан Фәридә Кашапова лаеклы елда булу сәбәпле быел мәктәптән киткән. Ул китте дип программадан татар теле төшеп калмый. Әтиәниләр тел сойлау хисабыннан гаризалар язган. Габдулла Тукай исемендәге гимназиядан Рәсилә Габдрахманова йөреп укыта. 8-нчеләр бу сәгатьтә 2гә бүленә. Кемдер туган тел буларак татар телен, кемдер рус телен сайлаган. Монда инде туган телебезне яратучылар. Бүген һәм алга таба кирәк санаучылар. Дәрес темасы мөстәкыйль сүз төркеме булган фигыль заманнары. Билгеле киләчәк заман инде сорауга җавап бирә. Нишләячәк, билгесез нишләр. Татар теленең язмышы да шушы фигыль заманнары кебек. Әтиәниләр балалары кирәк санаса, сойласа яшәр, санамаса нишләр. Рәсилә Габдрахманова әйтүенчә, татар телен укыту белән хәлләр дә уку планнары белән бәйле рәвештә Габдулла Тукай исемендәге гимназия һәм Рауил Гобаев исемендәге мәктәпләрдә төрлечә. Монда башлангыч сыйныфларда 3 сәгать күләмендә сакланып калган. Чөнки башлангыч сыйныф укучылары монда 6 көн укыйлар атнада. Бу 10-нчы мәктәп. Әйе. Гимназиядә 5 көн генә укыйлар. Менә шушының белән бәйле рәвештә татар теле дәресләре кимеде гимназиядә. 1 генә сәгать калды. Хәтта әйтергә мөмкин, яртышар сәгать кенә. Чөнки аның яңа ел яртысы татар теле дәресе, яртысы әдәби уку буларак өйрәнелә. 9-нчы сыйныфларда шулай ук ни калды? Менә шушындый күләмдә калды, чөнки анда инде икенче чит тел, немец теле керде. Ул да туган тел, татар теле сәгать исәбенә кертелде. Гимназиядә шуннан соң инде без олимпиадаларга бу балаларны ничек итеп өйрәтербез? Ничек итеп әзерләрбез? Ул балаларны әзерләү өчен вакытны каян табарга? Монысы инде бик зур сорау. Шулай да күңелен төшерми, балаларга да ялкаланып утырырга бирми. Хәер, әйтүемчә, андыйлар юк та. Рүзил теле ачылуга өйдә татарча сөйләшкән. Моның белән әбисенә рәхмәтле. Мәктәптә 3-нче класстан алып өйрәнә. Быел олимпиадада һәм конференция барасы килә. Мусаҗирләр турында фәнни эш язарга телим. Материалны әллә кайлардан дизисе түгел. Герой шагыйрь турында мәгълүматлар мәктәпләрендә 70-нче еллардан алып тупланып килә. Рүзил дәресләрдән соң калып та шөгыльләнергә риза. Татар телен башка милләт балаларда үз итә. Шуларның берсе Фәрид Ризалы. Мен 10-нчы мәктәптә укыйм, 8-нче Б сыйныфында. Мен 4-нче сыйныфтан татар теле дәресен өйрәнәм. Мен Азербайҗан малае. Татар теле һәм Азербайҗан теле похожи. Biz иде Азербайҗан телендә сөйләшәбез. Татар телен Фәритнең инесе дә өйрәнә. Аның классында татар телен 4 бала сайлаган. Укучылар саны кимегән кебек, татар теле мөгаллимнәре саны да кыскара. Быел ижауныкылар август киңәшмәсенә дә җыела алмадылар. Ижаудан Фәнзилә Салихова, татарлар.